Сәлем шаяннар. Дусларым, сіз поезда йөрергә яратасыз ма? Яратсагыз, мин сезне хәзер бик кызыклы сәяхәткә чакырам. Безнең бүгенге репортажыбыз Казан читендәге балалар тимер юлыннан. Балалар тимер юлының үзенчәлеге ул гадәти рейслардан торрак. Һәм аннан бик югары булмаган тизлектә 4 вагонлы поезд йөри. Күңел ачарга гына түгел, монда тимер юл белән бәйле һөнәрләрне дә үзләштерергә мөмкин. Вагоннарны караучы, юл монтёры, проводник, машинистларның барысы да балалар үзләре. Сәлам. Сәлам. Синең исемең ничек? Эмиль. Син тимер юлда кем булып эшлисең? Вагоник булып эшлим. Вагоник ул нишли? Тормозларны карый һәм колесаны исправность. Тимер юлда инде зак эшлисеңме? 3 ел. Шактый. Сиңа бу эш ошыймы? Әйе, бик ошый. Тимер юл ел әйләнәсе эшли. Кышын алар теорияны өйрәнәләр, язын имтиханнар тапшыралар, ә җәй көне шушында алган белемнәрен ныгыталар. Сезон 1 июньдә ачыла һәм 31 августта төгәлләнә. Син проводникмы? Әйе. Моннан кайчаннан бирле эшлисең? 1 ел гына эшлим монда. 1 ел гына. Сиңа проводник эше ошыймы? Әйе. Синең нинди вазифаларың бар? Проводник нәрсә эшләргә тиеш? Проводник билетларны проверить итәргә тиеш. Мин кирсәм ярыймы? Рәхмәт. Шул рәвешле монда елына 800-дән артык яшь тимер юлчы укый. Балаларның күпчелеге киләчәктә дә тормышын тимер юл белән бәйли. Күпері поезда күн сайын 4 рейс ясый. Молодежный станциясыннан Карьер күленә кадәр ярты сәгать барасы. Тимер юлның озынлыгы 4 километр. Аллага тапшырып кузгалабыз. Без хәзер локомотивның йөрәге машинист кабинасында. Локомотив белән кем идарә итә икән? Хәзер таныштырам. Сәлам, исемең ничек? Сиңа ничә яшь? Меня зовут Алексей, мне 16 лет. Тепловоз белән идарә итү авырмы? Тепловозом управлять нетрудно, если научиться. Ә син инде ничә ел укыйсың? Я учусь уже 3-й год. Учиться можно до 11 класса. Рәхмәт, сиңа уңышлар телим. Машинист булыр өчен иң элек башка һөнәрләрне үзләштерергә туры киләчәк. Дәресләр тәртибендә тимер юл тарихы, иминлек техникасы, поездларның корылышы һәм башкалар. Соңгы тукталышка килеп җиткәнне сизми дә калдым. Без хәзер Зөбәрҗәт станциясендә. Карьер күле буенда искиткеч манзара ачыла. Исәнмесез, сезгә бүгенге сәяхәт ошадымы? Әйе, бик ошады. Без һәр ел монда киләбез. Улым белән, кече улым белән йөрибез. Аларга бик ошый монда, бик күңелле. Сезгә сәяхәт нәрсәсе белән ошады? Поезд бик әкрен матур бара. Остановкаларда туктап, погода бик әйбәт, кояшлы, саф һава, бик ошады. 10 минут ял иттек тә, без кузгалырга әзер. Сәяхәтебез дәвам итә. Россиядә балалар өчен мондый тимер юллар 20-дән артык. Казандагысы һәм Түбән Новгородтагысы Горький тимер юллары карамагында. Шоба поезд, шоба. Хәер, шаярам гына. Балалар тимер юлының тизлеге шин поездларыннан аерыла. Монда ул сәгатенә 20 чакрым гына.
Казандагы балалар тимер юлы өчен бу 14нче сезон. Ул 2007 елда ачылган булган. Шул вакыт эчендә биредә 32 000 бала белем алган. Кайтып җиттек без, дусларым. Сезгә безнең сәяхәтебез ошадымы? Тимер юл сишәмбе һәм дүшәмбедән кала, атнасына 5 көн эшли. Сез дә килегез.